Һәм инде, дуслар, хәзер без Тәмле булсын бездә марафонында актив катнашкан һәм җиңү яулаган ханымны беләчәкбез. Ул Лариса Шәвәлиева! Лариса, сез өчен күңелле котлыйбыз. Менә безнең татар халкы башка милләттән нәрсә белән аерыла дип сорасалар, мин иң беренче әйтәм, татар кешеләре башка кешеләр өчен сөенә белә ул. Гомер-гомергә безнең татар халкы аш-суга оста булган. Инде Юныс Әхмәтҗанов менә шул осталыкны күрсәтеп, китаплар чыгарып, халыкка җиткереп калдырган. Әйе, менә бик йөрәкләр авыртып тора инде. Юныс Әхмәтҗановны югалтасы килми. Аның турында күп иттереп менә зур масштабта фестивальләр үткәрәсе иде. Әлбәттә, ул бер кеше генә аны җиңеп чыга алмый. Ул республика күләмендә эшләнергә тиеш. Ул бит инде менә авыллардан җыеп, матур рецептларны һәм инде безнең татар халкының культурасын күрсәтеп калдырган кеше, шәхес. Менә шагыйрьләрне бит күбрәк күрсәтәләр, шигырьләрне укыйлар, поэмаларын, кинолар төшерәләр мәсәлән. Юныс Әхмәтҗановны менә туган көненнән туган көнгә генә аны искә алу дөрес түгел. Менә яхшы җырчылар булган кебек, менә мин инде мәсәлән Илһам Шакировны китерәм. Яхшы пешекчеләр Юныс Әхмәтҗанов кебек, алар гасырга бер генә туа торгандыр. Әлбәттә, һәр бер пешекче үзенчә тырыша. Юныс Әхмәтҗанов кебек булдыра торган пешекчеләр әле юктыр дип уйлыйм.